жер һәм мөлкәт палатасы и Россельхознадзор ауыл хуҗалыгы җирләрен тикшерә. Шуңа инде без мөрәҗәгать итәбез, һәрбер кеше үзенең җире белән куллана икән, аны дөрес итеп куллансын иде, аны дөрес итеп оформлять итеп бетерсен иде. Biz инде җәй чорына чыксак, бик часто сталкиваться итәбез, шул Тат-Ямал, Тат-Суксу җирлегендә кеше үзенең ниндидер дә булса җире белән куллана, печән чаба, но оформлять итмәенчә куллана ул җир белән, и килеп чыга конфликтная ситуация бар, когда без аны белмибез дә, күрмибез дә, бер җирдә дә ул теркәлмәгән. Печән вакытында икенче кеше кулланып эшкәртә башлый бу җирне, например, и килеп чыга конфликтная ситуация. Шуңа һәрбер кеше үзенең җире белән куллана икән, ниндидер максат өчен ул аны рәсмиләштереп, дөрес итеп оформлять итәргә тиеш. Икенче, следующий көн тәртибе буенча сүзне биреп китәсе килә. Актаныш техник инвентарлаштыру бюросы җитәкчесе Ленар Федоровичка йортлар, җирләргә техник документлар датасын эшләү тәртипләре буенча. Безнең оешма җирләр межевалиесе белән йортларны, мөлкәтне оформить техник документация белән шөгыльләнә. Мин җирләр буенча шуны әйтәләм. Һәрбер җирнең оформить иткән чагында инде индивидуальный подход белән эшләнә. Потому что нюанслары күп төрле, монда аны сөйләп торган түгел. Ну, в общем, чертах Лариса Петровна белән Гөлназ Фәнисовна аңлатып китте дисәк тә була. Аларны кабатлап торырга кирәк санамам. Йортларны оформить буенча инде халыктан кергән проблемалар юк дисәк тә була инде. Җирләр буенча эшкәрлекләре күп инде. Нәрсәгә генә килеп тотынсаң да инде җиңел түгел. Проблемалы әйбер инде. Йортларга объект недвижимости диябез, инвентаризация ясап чыгу задачасы falan безнең авыл башлыклары күпчелек даже халыктан бирелгән документлар сорап, килеп чыга шундый чираклар, йортлар төзелгән, белеки генә оформлять ителгән, но анда бар ишне пристроить, шул йорт хәтле. Аларның гайн таләп кылыла, ул пристройларны да дөрес итеп оформлять итеп чыгу. Шуны без инде мөрәҗәгать итәбез, иң беренче оформление йортларны башлана инде безнең БТИга мөрәҗәгать итүдән, ул йортка техник документ әзерләүдән, соңыннан соң аны инде техник документларны әзерләгәннән соң отдел инфраструктуры баралар итеп нишай Дальше, чтобы у объектны поставить на кадастровый учет.